إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне алып килгән, безнең өчен иң күркәм, иң хәерле үрнәк булган Сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз һәм белегез. Адәм баласы күпме генә яшәсә дә, җир йөзендә күпме генә бузыклык, явызлык кылса да, Көннәрдән бер көнне үлем фәрештәсе киләчәк. Аның җанын алачак һәм ул Раббысы каршына басып кылган һәрбер эше өчен, әйткән һәрбер сүзе өчен җавап тотачак һәм тиешле җәзасын алачак. Кемдер Аллаһының гаделлеге белән һәм үзенең үз кулы белән кәсеп иткән гамәлләре сәбәпле җәһәннәмгә китәчәк. Кемдер Аллаһының рәхмәте белән Аллаһының җәннәт бакчаларына кайтып, шунда мәңгелек бәхеттә, мәңгелек муллыкта, бәхет сәгадәттә калачак. Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтте: "Иттақиллаһа хайсума кунт." Кайда гына булсаң да, Аллаһ Тәгаләгә тақва бул диде. Әгәр дә бер явызлык кылсаң, артыннан изгелек кыл, изгелегең шул явызлыгыңны төзәтер диде. Ва халиқин наса би хулуқин хасан, һәм кешеләр белән мугамәлә кылганда күркәм әхлаклы, күркәм хылыклы бул диде. Имам Аль-Хаким, Хайсами һәм Табарани риваятларында килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Адәм баласының кия торган киеме тузган кебек, искергән кебек, кием аны бер киясен, бер ай киясен, бер ел киясен, әкрен генә ул кием нишли, юа-юа, кирләнә, ул туза башлый. Аның башта булган матурлыгы китә, аның төсе чыга, аның кыяфәте китә. Шуңа күрә без нишлибез? Даими рәвештә мөмкинлеге булган кеше бигрәк тә бүген киемен яңартып тора. Киемен алыштырып тора. Һәм әлбәттә яңа кием кигән кешене без күреп торабыз. Кай вакыт үзара, кара яңа күлмәк алдыңмыни, яңа кием алдыңмыни дип, біз хәтта аңа махсус сөннәттә килгән дугасын да кылырга тырышабыз. Аллаһның илчесе безгә үзенең хадисендә бик тәгыйбрәтле мисал китерде. Кеше кия торган кием тузган кебек, аның йөрәгендә булган иман нуры да туза диде. Аның йөрәгенең халәте, йөрәкнең Аллаһ белән булган менә шушы элемтәсе ул да нишли, ул да тузып китә ди. Кай вакыт искереп китә ди. Шуңа күрә Аллаһыдан иманыгызның нурын, диндарлыгыгызны яңартуын сорагыз ди. Ягъни Аллаһыдан: "Я Раббым, киемем тузды инде, миңа бир әле мөмкинлек яңа кием алырга. Я Раббым, минем машинам бераз тузды инде, бир әле миңа мөмкинлек яңарагын алырга" дип кенә түгел. Без Аллаһыдан сорарга тиешбез тузып китә торган, искереп китә торган, кай вакыт күрми дә калабыз, тишелеп китә торган күңел халәте, иманыбызның нурын, диндарлыгыбызны да яңартуны сорарга кирәк. Бу Имам Хаким, Хайсами, Табарани риваятларында килә. Куръани Кәримдәге аятларны укыган, сөйкле пәйгамбәребезнең хадисләрен укыган белә, еш кына
Аллах хаманың илчесе biz гадәти күргән матди тормышта, менә шушы физик тормышта, хисси тормыштагы әйберләрне Аллах хаманың илчесе рухи, шушы мисалларны рухи тормышны аңлату өчен китерә. Менә без күреп, белеп өйрәнгән әйберләрне мисал итеп китерә, рухи тормышны аңлау өчен. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә шул яңгыр юк, коры кибәди, аннары соң Аллаһ яңгыр җибәреп, шушы туфракны ишертеп терелтәди. Яңадан чыга һәм ахырдан өстәп куя. Кәзаликән нушур ди. Кыямәттә шулай булачак ди. Сез бөтенегез үләчәксез, бөтенегез кибәчәксез, юкка чыгачаксыз. Аннары соң сурга өрелгәч, хадистә килә, яңгыр ява дип. Яңгырдан соң яңадан менә бу дөньяда шул яшеллеккә күмелгән кебек яңадан терелеп чыга. Көз көне агачлар яфраклары юк. Бөтен әйбер кипкән, кырган кебек, ләкин аның ишендә тормыш бара. Аллаһ саклый аны. Яз көне ул агачлар яңадан терелә. Кыямәт көне дә шулай булачак. Шуның кебек Аллаһ бик күп мисаллар китерә. Һәм менә монда да сөйкле пәйгамбәребез безнең күңел халәтебезне кием белән чагыштырды. Адәм баласының кигән киеме, утырып йөргән машинасы, иендәге диваны искергән кебек, аны һәр вакыт яңартып торырга кирәк булган кебек, кешенең күңел халәтен дә яңартып торырга кирәк. Аны тәрбияләргә кирәк. Аны һәр даим паклап, чистартып торырга кирәк. Ва тилкал амсалу надрибуха линнас. Аллаһ Тәгалә әйтә, без бу мисалларны кешеләргә китерәбез ди. Ни өчен? Лааллахум ятафаккарун. Алар уйлансыннар өчен ди. Алар фикерли белсеннәр өчен ди. Әлбәттә, Коръәндә килгән һәм сөйкле пәйгамбәребезнең хадисләрендә килгән һәр бер мисал ул Аллаһ хаманың илчесе сайлаган мисал. Һәм анда безнең өчен зур дәресләр, зур гыйбрәтләр бар. Шулай ук күңел халәтенең икенче бер мисалын сөйкле пәйгамбәребез икенче бер сүзендә китерә. Бу хадис Абу Нуайм риваятендә килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Күк йөзендә балкып торган ай" диде. Күз алдыбызга китерәбез, төнне ай балкып тора, янып тора. Шул кадәр күңелле, матур, хәтта бераз гына юлны да яктырта. Элгәре заманнарда бөтен җирдә багана башларында ут янмады. Шуңа күрә каядыр шүлдә, каядыр сәфәрдә ай яктысы бик тә ярдәм итә иде. Бигрәк тә хадисләрдә тулы ай килә, Бәдр, полнолуние турында килә, чөнки ай тулы булган саен яктысы күп. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Күк йөзендә балкып торган айны кайчак болытлар каплый" ди. Һәм аның яктылыгы бетә ди. Ай барманда бар, ләкин болыт каплады. Каплады болыт. Һәм ай яктылыгын бирә алмый безгә. Без ул айның яктылыгын ала алмыйбыз, файдасын күрә алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки ул юкмы? Ул бар, без аны беләбез бар икән, ләкин болыт каплады. Һәм ул караңгыланып китәде кинәт кенә. Әмма болытлар киткәндә ай тагын балкый башлый ди. Кешенең йөрәге дә шулай ди. Кешенең йөрәге, кешенең йөрәгендәге иман ул яктылык, ул нур, ул безгә тормыш юлын күрсәтә. Һәм шушы тормыш юлы адашмас өчен хак юлдан безнең иманыбыз алып бара. Аллаһ Тәгалә безгә шуның өчен иман бирде. Ләкин иман өсте нишли кай вакыт каплана. Болыт каплый. Һәм кинәт юл караңгылана. Яңа гына якты кебек иде, ул караңгыланды. Ни өчен? Чөнки иман бар. Әмма ләкин аны болытлар каплады. Аны болытлар каплады. Соңгы вакытларда менә табигать бераз гына җылы, салкын, буран булды. Кем сәфәргә чыга, машинаның фарасы пычрана. Лампочкалар бар, бөтенесе яна. Ләкин нишләптер юл күренми. Чыгып, лампочканы, фараларны сөрткәннән соң тагын бөтен нәрсә яктыра. Кичкенә вакытта әбиләрнең керосин лампасы бар иде. Һәм элеккеге электричество хәзерге кебек светодиод лампочкалар булмады. Һәм нәрсә? Шушы керосин лампасын бераз гына кушалар, бераз гына киметәләр иде, һәм ул яктыртты. Кай вакыт
керосин лампасының пияласына құрым утыра. Һәм іште яктылык булса да, ул шықмый. Ни өчен? Яктылык бар, әмма аны құрым каплады. Шуңа Құранның пияласын алып, құрымын сөртсәң, яңадан куйсаң, ул тагын яктырта башлый. Шуның кебек иманыбыз бар. Әмма ләкин иман каплана, аны құрым каплый. Эшсез яткан эш коралы кебек аны күгәрек каплый. Күгәрек каплый аны. Һавадагы айны, кояшны булут каплый. Шуңа күрә Адәм баласы үзенең иманы өстендә эшләргә тиеш. Адәм баласы үзенең Аллаһ белән булган араны һәр даим төзәтеп торырга тиеш. Кай вакыт көн сайын күреп өйрәнгән хатын белән дә аралар бузылып китә. Бәлки заграк күңелен күрмәгәнсеңдер, бәлки җылы сүзен әйтмәгәнсеңдер, бәлки бераз күчтән әшең алмагансыңдыр, бәлки шәшәк бүләк итмәгәнсеңдер. Әмма ләкин ниндидер тырышлык куйганнан соң ул мөнәсәбәт, мугамәлә тагын төзәлә. Шуның кебек без мугамәләләрне төзәтеп торырга тиеш. Кардәшләр белән, әти-әниләр белән, туганнар белән дә араны төзәтеп торырга кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Якын туганың да аның белән аралашмасаң ерагайып китәр, ерак туганың да аралашып торсаң якын булыр ди. Шуңа күрә Аллаһ белән дә арабызны төзәтеп торырга кирәк. Якынайтып торырга кирәк. Һәм иман, мөхтәрәм җәмәгать, ул әгәр дә нурын биреп торса, безгә шушы дөньяга алдану кебек төрле рухи авырулар ул килмәячәк. Чөнки иманның нуры аларны яндырып торачак. Аларны йөрәктән этеп чыгарачак. Менә керосин лампасын яктырга ачкач яки булып киткәч, яңадан нур килгән кебек, әгәр дә иманыбыз сулап торса, чиста булып, әгәр дә ул нурын сипсә, нур ныгайган сайын нишле? Теге авыруларны этә, сытып чыгара, яндырып чыгара. Менә соңгы вакытта шушы авыру, пандемиялар сәбәпле без еш кына табиблардан ишетәбез. Иммунитетны ныгытырга кирәк. Нужно укреплять иммунную систему человека дибез. Нужно укреплять иммунитет дибез. Чем сильнее иммунитет, тем авыруларга нәрсә? Һөҗүм итү авыррак. Чөнки Аллаһ кешенең организмына шундый көч биргән. Ул үзе нишле? Ул үзе авырулар белән көрәшә. Ул авыруларны этә. Иммунитет зәгыйфләнгән сайын нишле авырулар килә. Шуңа күрә коронавируста бәлки ул үзе үтермидер, ләкин ул кешенең иммунитетын җимерә. Кешенең шушы көчен бетерә. Менә җәмәгать, иман һәм иммунитет. Менә булар икесе бер мисал кебек. Иман әгәр дә калептән нык булса, аның нуры чыгып торса, төрле рухи авырулар нишле? Ул аларны этеп тора. Ни өчен кешенең иченә кирип тула? Чөнки аның иманының нуры ябылган. Булут каплаган. Ул булутларны куырга кирәк. Яктылыкны чыгарырга кирәк. Һәм еш кына кешегә, бузык юлдан барган кешегә, зина кылып йөргән кешегә кылма инде зина. Кылма инде зина дип әйтүнең файдасы юк. Ни өчен ул зина кыла? Чөнки иманының нуры беткән. Иманының нуры кайтса, ул зинадан ширканачак. Шуңа күрә еш кына кешегә утыртып, зина кылма инде дип утыру түгел. Яки тәмәке тартма инде, арак эчмә инде дип түгел. Аның йөрәген Аллаһ белән бәйләргә кирәк. Аңа Аллаһ турында сөйләргә кирәк. Аңа Аллаһка якынайтырга кирәк. Аллаһка якынайган сайын нур күбәя дә, зина да, башкасы да китә. Безгә мәктәптәге сөйләделәр, укытучылар. Көне-төне сөйлиләр, тәмәке тартма дип. Бүтән малайлар тәмәке тарта. Сөйләгәннән файда бар имме? Юк, кашып-пысып бүтәнесе тарта иде. Пив эчмәгез дип әйтәләр, врачлар килеп сөйлиләр иде, бүтәнесе эчә иде. Ни өчен? Чөнки нигез ул түгел. Кешегә ярамый дип әйткәннән генә булмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям килде. Ул халыкта булмадымы кешелек? Булды. Ул халыкта булмадымы зина? Булды. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям кешеләрнең иманыннан башлады. Ул аларның иманнарын тәрбияләде. Һәм нәрсә? Иман нуры күбәйгән сайын кешеләрдә сораулар туа башлады. Туктале, бу бит эчкечелек.
Бу бит дөрес әйбер түгел. Әле аракы тыелмаган иде. Ләкин кешеләр килеп, "Я Расулаллах, аңлат инде безгә. Нәрсәсең бу аракы? Ярамыйдыр бит инде бу." Пәйгамбер саллаллаху әйтә алмый, ни өчен? Чөнки әле Коръан иңмәде. Менә шулай иттереп, кешеләрнең калепләре төзәлгән саен, алар үзләре килеп сорый башладылар. "Я Расулаллах, бу бит инде ярамый, бу бит инде ярамый." Шуңа күрә җәмәгать иммунитет биткән. Ул бик зәгыйф. Шуңа күрә бүген ярты Казан мөселманы кредитта утыра. Аллаһ Тәгалә һәм аның илчесе нинди харам дип безгә аңлата. Шуңа күрә бүген мөселманны алдап кача. 100 меңгә, 1 миллионга, 10 миллионга карап та тормый. Ул уйламый, аның намазы кабул булмый дип. Ул уйламый, аның уразасы кабул булмый. Тегендә бер гаилә рәнҗеп ятаңа. Чөнки ул аларны баш утыртып китте. Ул аңламый да. Ул үзенең дәлилләрен китерә. Бүген иман, иммунитет юк, зәгыйф. Шуңа күрә бүген мөслимә ир хакын үтәми. Ул аңламый мөслимә ир хакы әни хакыннан зуррак. Ир хакы әти хакыннан зуррак. Һәм ул ирен рәнҗетә, ир хакын үтәм. Ир әйтә, "Син хотя бы миңа ашарга пешер инде" ди. "Әйдә хит мине җылмаеп каршы ал инде" ди. Хатын кайда әйтә, "Мне мой психолог сказал, что твой уровень не совпадает этому мужу. У тебя самооценка должна быть выше." Бүген кешеләр Коръанга, хатыннар Коръанга йөрми, бүген психологларга йөриләр. Һәм кыямәт көнендә психологлар аларны җитәкләп җәннәткә кире дип уйлыйлар. Психологлар да бүген яулыклы күбрәк Коръан аяты китермиләр нишләптер. Аллаһның илчесе "Кала Аллаһу ва кала Расулуху" димиләр. Менә фәлән психолог шулай дип әйткән дип җәһәннәмгә китүче психологларның сүзләрен дәлил итеп китерә. Шуңа күрә бүген ирләр иманнары шундый хәлдә булу сәбәпле гаиләләреннән баш тарталар. Гаилә арбасын тартасылары килми. Менә шулай иттереп җәмәгать, өммәт үзенең иманы өстендә эшләргә. Шушы иманның нурын кайтару өстендә эшләргә тиеш. Аллаһның китабын уку белән, гыйлем алу, зикр, тәсбих белән, Коръан укып. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте кулыбызда Коръан, кулыбызда тәфсир. Шуның белән без үзебезнең калып халатын яңартып, калыбыбыз белән эшләргә тиеш. Раббим Аллаһ безне ярдәменнән ташламасын.